уртасында балкый зур бер мәхәббәт бина. Һәр бала шунда сөенеп белем алырга килә. 2006 елда ул ишекләрен ачты. И шатланды авыл халкы, безне зур бәхет басты. Шатланмаслык вакыйгамы, күктән көтелгән хыял, үзебезнең белем йорты балкып, нур чәчә торган. 2 ел рәттән җиңдек без Знай наших бәйгесендә. Төрле ярыш, конкурсларда актив катнашыйк без дә. Волейболда танылдылар 7 егетләр, кызлар. Безнең команда кешенә кайсы көндәшләр төзәр? Яңа хоккей коробкасы, Татнефтьнең бүләге. Бозда җитез пешеп йөрми, безнең күңел түзәрме? Хоккей чемпионы булып, Алмаз, Рәмзил танылды. Республикадан яклап, яшь йолдызлар кабынды. Мәктәбебез зур каракул. Иңли ел белем илен. Тормыш дулкыннары какса, җилкәнең булсын түзем. Карабыз капитаны Ханнан Гафурҗанович штурвалны бик төз тота. Шулай булырга тиеш. Мөгаллимнәребез бик яшь, һәр эшкә актив шуңа. Зур үрләр яулау, җиңүләр бердәм булудан тора. Һөнәри осталык бәйгесен гел-гел көтеп алалар. Спартакиадада катнашып, зур җиңүләр яулыйлар. Укучыларыбыз бик актив, барсын белеп туганнар. Һәр чарага катнашалар, барда тырыш булганнар. Олимпиадаларга катнаштылар, мәктәп данын гел яклап, һәр берсен яратабыз, молодец дибез мактап. Әйе, һәр күңелле мизгел, мәктәбем синдә үтә. Мәгърифәт, белем алам мин, тәҗрибә туплыйм көндә. Яхшылыкны яманлыктан синдә таныйм, мәктәбем. Синдә алган гыйлем нурын югалтмыйча саклармын. Яратам сине, мәктәбем, һәр чак минем күңелдә. Синдә узган һәр бер көнем, гүя матур төш кенә.